музыкантларыгыз турында ойрымда сөйлөшүп үтөсү келе, ниндидир ойрым талеплер бармы аларга? Нинди вакытта сиңа приказ килди, буйрук билди, шул вакытта биз чыгып, өзүбүздүң ишин башкарга тиеш. Демек, әзер турырга керек биринчи. Өзүгүз әйтеп үттүгүз, шундан да бит инде харбий оркестрга ойрым бир жидди караш бар. Менә шулай да эшләү дәверендә ниндидир көтелмәгән хәлләр булганы бармы? Ничектер барсы да тигел, хаталарсыз булырга тиеш кебек. Егетләр, балачагалар шушы фестивальгә килеп, музыка мәктәбенә барып, уже оркестрда хезмәт итә башладылар. Мөмкинлек булган чакта шушы фестивальне дәвам итәргә кирәк. Һәм яшь үсмерләргә үзләренең профессиональ алып, эшләргә эштә барсыннар дип. Гадәттә нинди әсәрләргә өстенлек бирәсез? Менә соңгы елларда инде үзебезнең татар әсәрләренә туктала башладыгыз. Халыкта ниндидер шундый уйлыйлар, әгәр хәрби оркестр булса, ул уйларга тиеш марш. Әйбит. Вальс. Әйбит. Мин менә шушы фикерне үзгәртәсем килә. Аннан соң бит әле сез музыканы агач белән дә чагыштырасыз, әйме? Шушы сезгә аңлатма биреп үтсәгез иде, миңа бик кызыклы булып тоелды. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Бездә бүген бик хөрмәтле, кадерле кунак. Татарстан Республикасы Эчке эшләр министрлыгының тынлы уен кораллары оркестры җитәкчесе, Татарстанның халык артисты Кадыров Марат Шамил улы. Бүген без данлыклы оркестрның эшчәнлеге, иҗаты турында сөйләшербез. Хәерле көн, исәнмесез Марат әфәнде, хуш килдегез. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм тамашачылар. Ассаламу алейкум, Гөлүсә ханым. Шушындай бәйрәм көнендә сезне һәм телевизор караучы тамашачыларны сәламләргә без бик шатбыз. Әлбәттә инде сезне һәм барлык ир-атларыбызны әлеге бәйрәм белән котлыйбыз. Батырлык, көч һәм дәрт теләп калабыз. Иң мөһиме исән имин булыгыз. Шулай бит? Амин, шулай булсын. Марат әфәнде, безнең сезнең хакта һәм сезнең коллективыгыз турында сюжетыбыз да бар. Бергәләп карап үтик әле. Игътибар экранга. Дирижер Татарстанның атказаган артисты Марат Кадыров сабый чагында телевизордан оркестр катнашындагы нәфис фильмны карый һәм джаз музыкасының матурлыгына таң кала. Үз оркестрын туплау һәм джаз уйнау Марат әфәнденең нәкъ шул вакытта күңел түрендә бөреләнгән якты хыялы. Казан югары танк команда училищесында эшләгәндә эчке эшләр идарәсеннән тәкъдим белән чыгалар. Үз оркестрыңны булдыр диләр. Марат әфәнде әкренләп коллектив туплый, репетициялар өчен база бирелә, эш шулай вак-вак адымнардан башлана. Бүгенгесе көндә Кадыровның тынлы оркестры Казаныбыз һәм республикабызның гына түгел, бар Идел буе федераль округының әйдәп баручы хәрби музыкаль коллективы санала. Концертлар белән гастрольләрдә йөри, 27 ел дәвамында төрле дәрәҗәдәге чараларына бизи. Марат Кадыров өчен иң мөһиме тамашачыга шатлык җиткерү. Коллективның төп бурычы татар көйләрен яңа дәрәҗәгә чыгару. Оркестрның программасында классик әсәрләр дә, популяр көйләр һәм әлбәттә джаз да бар. Шәһәребезнең иң матур һәм иң үзенчәлекле оркестрның җитәкчесе бездә бүген кунакта. Менә бәйрәм көне дип әйтеп үттек, бәйрәм уңаеннан бик күп чараларда катнашасыздыр. Әлбәттә. Теге без музыкант булганга күрә безгә көн саен бәйрәм. Менә сезне күрдем, миңа бәйрәм, әйбәт. Икеләтә бәйрәм. Әлбәттә. Эшкә килдек, сен сау, әлбәттә тагын бәйрәм. Шуның өчен бәйрәм йөрәктә булырга тиеш. Шулай да менә нинди чараларда катнашасыз? Без теге эчке эшләр министры буларак, оркестр буларак, без менә МВД үткәргән мероприятиеләргә катнашабыз. Иң беренчесе, аннан теге җәмгыятьтә булган бәйрәмнәрдә без катнашабыз. Менә соңгы концерт булган иде, теге афганистларга багышлап, аларның теге дин вывод советского войска из Афганистана булды бит 15 көнне. Аларга концерт бирдек. Алар бик канәгать булып, алар куандылар, җырладылар. Хайран калдым, шул кадәр теге ничкә күңелле кешеләр икән. Шуның өчен мин шул вакытта опять үземчә уйлап куйдым. Үзебезнең ипибезне тәкъдим алга ашамыбыз, кешегә максатыга ирешеп яшибез дип уйлыйсым килә. Аллага шөкер. Бар бит инде бездә хәрби оркестрлар һәм бар гадәти оркестрлар. Алар арасында нинди аерма бар? Тамашачыларыбызга аңлатып үтик әле. Менә хәрби оркестрлар, музыкалар аермасы шундый, бездә бер дисциплина барга тиеш. Һәр вакыт без менә әйтик, без көннең буенда нинди вакытта сиңа приказ килде, буйрук билде, шул вакытта без чыгып, үзебезнең эшне башкарга тиеш. Демәк, әзер торырга кирәк беренче. Иң беренче шул инде бит. Гражданскийлардан нәрсә юк.
алардың килдер сағат 10-га, 11-ге репетиция эшкә кадәр, там 2 сәгать ичкене спектакль театрда әлбәттә мин шулай иде. Ә бездә тәүлек вакытында быйрак булдыса, без чыгабыз да үзебезнең башкарга тиешбез. Һәм шул вакытта тамашачыларыгыз да аерыладыр. Юк, тамашачылар бит аларга кирәк бит менә килсеннәр концертка, шул вакытта үзләрен теге сәгать ярым 2 сәгать булган чакта кайфләрен күтәренке булып, үзенең проблемаларын онытып, шул вакытта утыра киләләр алар. Менә мин Аллаһка шөкер, безнең үзебезнең тамашачыларыбыз бар, безнең концертка йөриләр. Менә килеп рәхмәт әйтәләр һәр вакыт. Менә сезгә рәхмәт, сезнең коллективка рәхмәт. Килдек 2 сәгать Ял иттек. Ял иттеләр. Менә шул вакытта шулар шуны сүзләрен ишеткәч, куанасың. Тагын да кабатлап әйтәм, үзебезнең ипибезне тактап ала башламыйбыз, значит, Аллаһка рәхмәт. Дөрес яшибез һәм дөрес эшлибез. Менә гадәттә без сезнең чыгышларыгызны 9 май һәм 31 август көннәрендә күрәбез. Менә тагын оркестрыгызны кайларда күреп була? Безнең ел сайын була, безнең 17 апрельдә безнең туган көнебез оркестрның. Шуңа багышлап без концертлар бирәбез. Менә Менә әле тагын бәйрәмегез якынлашып килә шулай бит? Әйе. Безнең менә быел 21 апрельдә булачак концертта булса, быел теге романс кичәсе булачак. Менә әгәр кемнең теләге бар, килсеннәр, бик шат булабыз. Оркестрда ул инде шулай ук бер зур гаилә кебек шулай бит? Әлбәттә шулай. Гәр аралашып торырга кирәк, һәр кемнең характерын, һәр кемнең үзенчәлекләрен дә тоярга кирәктер. Җитәкче кеше буларак бигрәк тә. Тоярга кирәк, но теге коллективта бер хуҗа булырга тиеш. Әйбәт. Шул хуҗаның кайфын инде аларны кабар шунда булырга тиеш. Чөнки 20 кеше, әйбәт, һәрберсен бүген шундый кайф, тегендә кайф дип аларны һәрберсенә бүгелә башласам бит ул вакытта анархия була. Шуның өчен кеше эшкә килде, дирижерның кайфын инде, шул кайф аларга күчергә тиеш. Минем фикеремчә. Шул вакытта эш барачак уңайлыгына. Миңа калса сезнең кайфыгыз гел күтәренкедер. Менә гастрольләрдә йөрисез дип тә әйтеп кителде. Нинди гастрольләргә чыкканыгыз бар? Бүгенге көндә гастрольләргә йөрисезме? Бүгенге көндәрдә йөри дип әйтеп булмый, чөнки вакытлар әдрәк үзгәрде кызганычка каршы. Бүтән вакытларда без анда концертлар ясадык, Россия буйлап та йөридек. Татарстан, Башкортстан, чит илләрдә дә булдык, Польшада булдык, Франциядә 17 концерт бирдек. Вот 2007 елда булдык Гудерместа концерт бирдек без безнең егетләр өчен анда. Шуның бик дөнья күреп бирдек, Аллаһка шөкер. Алда да Алла бирсә көтәреле шулай бит. Амин, шулай булсын, әйе. Менә музыкантларыгыз турында аерымда сөйләшеп үтәсе килә. Ниндидер аерым таләпләр бармы аларга? Ничек сөйлисез сез аларны? Музыкантлар турында көнне буе сөйләргә була, чөнки алар минем өчен теге үземнең балалар кебек. Чөнки һәрберсен үзен мин аларны сөйләдем, сөйләштердем, аңлаттым, килегез мине дип инде. Иң беренче шундый булырга тиеш, алар хезмәт итәргә тиеш армиядә. Вот, әгәр дә армиядә хезмәт иткән булса, бу иң беренче таләп шулай. Иң беренче таләп. Чөнки әгәр дә хезмәт итмәгән булса, шул вакытта мин эшкә ала алмыйм. Бу беренчесе. Аннан сәламәтлеге булырга тиеш. Чөнки без бигә туры килә чыгыш ясарга концерт залда гына түгел. Менә без әйтик, кысканча каршы кай вакытында соңгы юлга озатабыз, или каршы алабыз егетләребезне, безнең әйбәт. Менә шул вакытта алар сәламәтлеге яхшы булырга тиеш. Безнең чөнки яңгырда чыгып уйныйбыз, суыкларда да чыгып уйныйбыз. Төрле чаклар була. Вот 9 майны әйтик менә. Анда кай вакыт карды юк бала. Әгәр дә ул сәламәтлеге бу кыймасан җик басып тора алган, түзә алмый. 2-3 сәгать басып торырга. Вот и һәм ул уйнарга профессионал музыкант булырга тиеш. Хотя бы в среднем музыкальное училище или консерватория бетерергә тиеш. Менә бүгенге көндә оркестрда ничә кеше эшли? Хәзер 15 кеше. Аннан соң мин шундый мәгълүматкә тап булган идем. Менә оркестрның 20 еллыгында сезнең оркестрда 20 кеше булган икән. Димәк, саннар үзгәреп тә тора, әйеме? Үзгәреп тора. Кызганычка каршы теге кешеләр бит пенсияда китә. Әйбәт. Кемдер теге шушы сценага түзә алмыйса китәчәк, чөнки әйттем, безнең тәүлек арасында без любой вакытта без чыгып уйнарга тиешбез. Үзебезнең башкарга күрә кемгәдер ошамы ди нәрсә. Кем аны теге Корыштай дип әйтегез кеше бит, шул вакытта шул кала инде, эшлибез, алхамдулилlah. Зарланасы юк. Бу инде шул сәбәпләр белән бәйле, әйеме? Сезнең менә шуңа игътибар иттем, музыкантларыгыз җырлый да икән. Бу шулай ук таләпләрнең берсеме, әллә инде шулай килеп чыкты гынамы? Минем фикеремчә, син әгәр дә профессиональ музыкант булсаң, шул вакытта син биргә дә тиешсең, җырларга тиешсең. Төрле юнәлештәр эшлибез. Шуның өчен бик аптырарлык түгел.
Менә үзегез дә әйтеп беттегез, шуннан да бит инде хәрби оркестрга аерым бер җитди караш бар. Менә шулай да эшләү дәверендә ниндидер көтелмәгән хәлләр булганы бармы? Ничектер барсы да төгәл, хаталарсыз булырга тиеш кебек. Бәлки ниндидер кызыклы хәлләр булгандыр. 27 ел буена, алхамдулилlah, эшләп йөрибез. Төрле хәлләр булды, әлбәттә. Берсендә килеп чыкты, менә автобус ватылды да юлда, шул вакытта тиз генә күченеп, городской транспортка утырып, эшкә барып җиттек. Накрас беренче чыгышка, кстати, безнең булды. 17 апрельдә булган юл, дворец спорт янында. Шунда кешеләр аптырады, килеп керде 20 кеше хәрби формада, инструментлар белән, аңламыйлар нәрсә булды микән дип. Шулай башлаган иш. Һәм хәзер инде матур гына дәвам итә, Аллага шөкер. Алхамдулилlah, шулай эшли беребез. Менә киемнәрегезгә дә тукталып үтәсе килә. Миңа калса инде хәрби формадан оркестр чыгып уйнагач, бер генә тамашачы да битараф калмый торгандыр. Менә киемнәр сезнең бит инде берничә төрле. Менә шулар хакында да сөйләп үтсәгез иде. Оларны чарага ничек сайлыйсыз? Менә шундый безнең форманы киеп, кай вакытна бик тантаналы кичәләр булса, әйтик, менә 9 май булса, бит милициялар эшмәкәрләре көне. Шул вакытта шул тантаналы кичәгә шул форманы киябез. Әгәр дә бу әйтик, менә гарнизонны развод булса, бит или анда кашалабыз, озатабыз, шул вакытта икенче кием, кара костюмны киябез. Чөнки бу парадный форма бит. Шуның өчен парадка барган чакта аны кия торган. Аңлашылды. Репертуарыгызга да тукталып үтәсе килә. Гадәттә нинди әсәрләргә өстенлек бирәсез? Менә соңгы елларда инде үзебезнең татар әсәрләренә туктала башладыгыз. Менә мин как раз шушы сорауга ишеттерин дип уйлаган идем. Көтеп утырдыгыз, әйме? Чөнки теге менә халыкта ниндидер шундый уйлыйлар, әгәр дә хәрби оркестр булса, ул уйларга тиеш марш, әйбит. Һәм вальс. Вальс, әйбит. Мин менә шушы фикерне үзгәртәсем килә. Һәм үзгәрттем дә дип уйлыйсым килә, чөнки безнең менә исәпкә алсак, безнең оркестрны без төрле юнәлештә үзебезнең эшне башкарып җадабызны. Бездә джазовый композициялар бар, әйбит, классика да бар, легкий музыка да бар, әйбит, попса дигәндә. Шуның өчен, әгәр дә син профессиональ музыкант булсаң, шул вакытта сиңа бер нинди теге границалар чикләр юк. Мин теге үзем татар кешесе булганга күрә, мин әлбәттә үзем татар җырларын шушы юнәлештә алып барам. 50% минем репертуарда татар башкорт көйләре һәм бүтән көйләр. Аннан соң бит әле сез музыканы агач белән дә чагыштырасыз, әйме? Шушы сезгә аңлатма биреп үтсәгез иде, миңа бик кызыклы булып тоелды. Монда моңа бик җавап бик гади, чөнки музыка бит ул бездә генә безнең татарныкны башкорттан урыс гына түгел бит, бүтән илнеке бит ул. Шушы бүтән илнең безнең планетта бүтән чыгар. Шушы музыка, шушы зур агач булсын, имән агач булсын, әйбин. Шушы агачта үскән ботаклар төрле юнәлешләр. Һәм бүтән илләрнең, теге милләтләрнең музыкалары. Шушы агач бит бүтән барыбызның бер бүтән, әйбит. Шуның өчен бер дә аптырарлык түгел. Вот, ничек кенә син уйныйсың әйтим, классиканы, джазны әйтсәң, ул барыбер шушы зур агач бит. Бик аптырадым бу мин фикерне каян тапканыгызга. Менә таптым, эзләндем. Кайчандыр әйткән мин аны кемдәдер, кайдадыр. Һәм менә музыкантларны инде сез дөнья кешеләре дип атыйсыз, әйме? Әлбәттә. Бу да әлеге фикергә килеп кайта торгандыр. Һичшиксез хайран калам сезнең сүзләреңә, бу күптәнге сүзләр. Мурат әфәнде, менә шушы урында тукталып оркестрның чыгышын карап үтик әле. Игътибар экранга.
Искиткеч чыгыш һәм бик матур яңгыраш. Һәм миңа калса тамашачылар да игътибар иткәндер, сезнең төркемдә хатын-кыз да бар. Иде. Иде, хәзер юк, әйме? Хәзер юк. Менә шулай да күбрәк ир-атларга өстенлек биреләме, әллә инде аерма юкмы? Аерма юк. Кирәк ул профессиональ булсын. Әгәр профессиональ булса, һәм теге безнең эшләргә теләге булып һәм түсә, шул вакытта анда ир хатын-кыз юк, эшләсен, иң мөһиме, һәм профессиональ булсын. Менә башка хатын-кызларның килгәне бармы? Теләк белдерүчеләр бармы? Теге теләләр килгәннәре бар. Мин аларга әйтәм, менә шулай без эшлибез. Без менә иртән дә китәбез. Караңгы, төнге караңгыда кайтырга туры килә. Шул вакытта алар юк, безгә кирәк, менә сәгать 11-гә килдек. Сәгать 2-дә кайтып киттек, 3 сәгать. Мәдәм алай булмый, кызганычка каршы. Сез мин ничек эшлим, егетләр ничек эшли, сез дә шулай эшләячәксез дигәч, алар ризалашмыйлар. Бу юнәлештә ир-атлар белән җайлырак бит. Әлбәттә. Аннан соң әле Казан фарфорлары фестиваленең оештыручысы да, шул вакытта сәнгать җитәкчесе дә сез, шулай бит. Менә әлеге фестиваль ничек барлыкка килде? Аның тагын сәбәбе бик гади. Менә кызганычка каршы соңгы вакытта менә Совет власты беткәчтен бит. Тик музыкага бик кеше йөри башлады. Духовиклар инде. Мен әйтим. Шул вакытта минем башка фикер килде. Шушы популяризация дигәндә инде бит, бәлки шундый фестиваль оештырырга дип инде. Һәм башлап җибәрдем, алхамдулилла шөкер, бик уңайлы килеп чыкты. 12нче елда 8 фестиваль үткәрдем мин. Анда уже китә международный уровеньга чыкты. Анда булдылар Израиль булды, аннары безнең Болгария, Турция, Беларусь, Казахстан, күп инде халыклар. Килделәр, менә соңгы фестивальдә 12 коллектив булды. 20 коллектив булды. 20, представляете, анда булдылар иң зур оркестрлар Россиядан. Безнең уже уровень шундый теге Мәскәүдә бит бара бит, теге Спасская башня. Шундый дәрәҗәдә идек без. Но соңгы вакытта кызганычка теге вакытлар үзгәргән күрә, әдрәк пауза алдык. Бу сорау буенча. Менә нинди нәтиҗәләргә ирештегез? Шулар хакында. Нәтиҗәләр, максатлар бик зур булды. Менә әйтик, менә шушы фестивальгә уже туристлар килә башлады. Казанга шушы вакытка кайчан булачагын белеп, туристлар килә башлады. Шунасызмы? Анда уже Татарстанга нинди ярдәм килә. Әйбит, опять-таки развитие була бит, әйбит. Егетләр, балачагалар шушы фестивальгә килеп, музыка мәктәбенә барып, уже оркестрда хезмәт итә башладылар. Миңа килер, тиенләр килер, менә кайвак сорыйлар, ярдәм итегез, менә шушы биналарның күбесен, шушы балачагаларны кем мәктәпләрне бетергән хәрби оркестрга урнаштыра башладым. Күп оркестрга алар һаман рәхмәтләр әйтәләр. Нәтиҗә бар, алхамдулилла шөкер. Җәмгыятебезгә дә файда тиде. Һәм балаларга да үзләренә күрә бер һөнәр алдылар. Һәм алалар да. Музыка сәнгатенә дә шулай бит. Әлбәттә. Менә әлеге проектның дип әйттек, киләчәген ничек күзаллыйсыз? Сез фанфары Казан итәсезме? Ну, минем фикеремчә, теге алдагысын Аллагына Тәгалә белә бит. Шуның өчен бик зур планнар курасым килми, чөнки теге урысларның әйткәннәр бит, әгәрдә Аллаһ Тәгаләне көлдерәсе килсә, үзенең планнарыгызны әйтеп бит. Минем фикерем шундый, мөмкин булган чакта шушы фестивальне дәвам итәргә кирәк. Һәм яшь үсмерләргә үзләренең профессиональ алып, эшләргә эш табырсыннар дип. Чөнки әгәрдә ул сәләтле бала булса, аңа үзенә профессия булачак, эш бар бит. Ул бит теге Казанда гына түгел, Мәскәүдә, Питерда, бөтен Новосибирскта күп өлкәләрдә оркестрлар бар, һәм аларда кирәк музыкантлар кирәк. Һәм алар югалып калмаячаклар, һәм аларга эш булачак. Амин, менә бу юнәлештә дә эшегез дәвам итсен дигән теләктә калабыз. Марат әфәнде, шуның белән инде тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Без сезгә һәм үзегезнең оркестрыгызга зурдан-зур уңышлар телибез, эшләрегез гөрләп барсын. Һәм тамашачыларыбызга теләкләрегез булса җиткерә аласыз. Сәламәт булыйк, куанып яшик. Һәм тагын бер кат бәйрәм белән исән-имин булыйк, шулай бит. Ассаламу алейкум, сау булыгыз. Сау булыгыз, килгәнегез өчен тагын бер кат рәхмәт сезгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.